Иртәгәдән республикада торак йортларга да җылы бирә башлыйлар. Быел җылылык узган елга караганда бер атна алдан кушыла. Бүгін Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгында ягу сезонын ачык дип белдерделәр. Аның каравы балалар бакчалары, мәктәпләрдә атна башыннан ук җылы бирделәр. Инде җылылык өйләрегезгә вакытында ук кермәсә, кая мөрәҗәгать итәргә кирәклеге турында исә Рәмзилә Гафиятуллина хәбәр итәр. Җылыны көтәбез дә, ел саен көтәбез. Кояш караса, әниләр һәм нәниләр тизрәк урамга ашыган. Көзнең соңгы нурларында кыенып калмакчылар. Өйдә төннәрен җылыткычны кушарга туры килә диләр. Елларга киенәбез инде. Чтоб üşümәскә була, идәннәр суык. Балалар бакчалары һәм мәктәпләргә яга башлаганнар инде. Иртәгәдән җылыны торак йортларга да җибәрергә исәплиләр. Әзерлек кайдадыр 99, кайдадыр 100%. Казанның порт урамындагы менә бу котельныйда бүген 2нче яшьлеген кичерә. Моннан ел ярым элек аның диварлары җимерелгән иде. Яңа котельныйның мәйданы искесеннән 3 мәртәбә кечкенәрәк, әмма куәте шул ук. Монда бөтен эш автоматлаштырылган. Шуңа да штатта аерым кеше тотуны ихтыяҗы юк, үзәкләштерелгән диспетчерлык ашагына идарә итәсе. Җылылыкны моннан 12 торак йортка һәм бер балалар бакчасына җибәрәләр. Ягу сезонын 25 сентябрьдән башларга җыеналар. Котельные города. Котельнялар ягу сезонына тулысынча әзер. Җылылык шелтәрен, энергия чыганакларын ремонтладык, котельняларны төзекләндердек. Алар сынауны уңышлы үтте. Ягу сезонын Тәтеш, Актаныш һәм кайбер төньяк районнарда да ачканнар. Лениногорскида җылыны дүшәмбедән бирә башлаячаклар. Атна ахырында һава температурасының сизелерлек төшүе фаразлана. Шуңа да ашыгырга киңәш ителде. У нас продолжается программа. Кайбер өйләрдә әле дә капиталь ремонт дәвам итә. Казан, Яшелүзән һәм Петрәч районнарында шундый 18 йорт бар. Аларның фасадын, җылылык системаларын яңарталар. Эшләрне 30 сентябрьгә кадәр төгәлләү бурычы куелды. Атна ахырына социаль объектларны барысына да яга башларга шандырдылар. Кемнәргәдер җылы барып җитмәгән икән, дежур хезмәт телефонына шалтыратырга мөмкин. Аның номерын сез экраннарда күрәсез. Рәмзилә Гафиятуллина, Андерсен Тальцев, Яңа Гасыр каналы.